Кеше тормышы әллә нинди борылышлар ала. Суфия ханымның да Илеш җиренә килен булып төшкәненә агымдагы елда 27 ел. Чыгышы белән Иләкшиде авылыннан булган Илгиз Тәлха улы белән алар бер-берсен күз карашыннан аңлап, гомер йомгагын сүтә. Гаиләдә 4 бала. Үзләренең уллары Марат янына тагын 3 сабый. Кызлары Айгизә, уллары Малик белән Денисны тәрбиягә алып үстерә Мирсаяповлар. Суфия Хәйрислам кызы чыгышы белән Гафури районы кызы. Үзе дә 7 балалы ишле гаиләдә үскәнгә бик бала җанлы ул. Тегүче һөнәрен үзләштереп, башкалабыз Уфада 8 март тегү фабрикасында эшләп йөргән дәврдә дус кызы Зәмирә үзенең абыйсы Илгиз белән таныштыра Суфияны. Шул вакытта яшьләр дуслашып китә, 1994 елда гаилә тергезеп тормыш көтә башлый. Ходайның рәхмәте, Илгиз Тәлха улы да бик бала яраткан кеше булып чыга. Уллары Маратка 7 яшь булганда гаиләгә кызчык Айгизәне тәрбиягә алып кайта Мирсаяповлар. Гаилә тагын да тулылана. Гади тормыш белән генә яшәп калмыйлар, районда уздырылган төрле гаилә конкурсларында катнашып, призлы урыннар яулыйлар. 11 ел элек Суфия белән Илгиз Мирсаяповлар гаиләгә тагын 2 бала, 2 бер туган Малик белән Денисны Гафури районыннан алып кайта. Ләкин язмыш кына гаиләгә кырыс була шул. Уллары Маликның тумыштан булган авырулары чыга башлый. Biz аларды, бұл 2 баланы менен керек туганнардың балары инде. Biz алардың икенде опекага алдык. Алик менен больницага йөрү уңайсызраак буласы, теге фамилиялары разный. Шуның өчен biz аны усынабыт иттик, как 2 төрле фамилия менен йөрү яйсызраак инде. Везде доказать надо, что они законный представители. Шуңа biz аны усынабыт иттик. Даже не помню, касан усынабыт иткенде, дұрысыгын айткенде. Бірнеше ел бар инде. Бұлай Аллаға шүкір, мына соңғы елларда шире әдейді біздің невролог врач Резида Фаритовна бегейвет етіп, таблеткалар подбирать етті, аңала зор рахмет. Малика хөкүмәт тарафыннан социаль хезмәткәр һәм укытучы беркетелгән. Алар аның белән бик күп вакытны уздыра икән. Менә Венерага рахмәт. Безнең социальный работник бар. Одна-гына тапкыр килеп, ярдәм итеп, кулыннан килгәнде эшләп тора. Когда кирәк, магазинга ала барып килә. Туры килә аптекадан дару алып кайтып бирә. Алик менән нык заниматься итә. Алик менән раскраскалар буяйлар, пластилиндан разный гыннар эшләйләр, китаплар укыйлар, газета журналлар, разный уеннар уйныйлар инде. Әгәр шундый туры килеп без бер ергә китсәк, без аңа спокойно, тыныч кына баланы калдырып китә алабыз. Алик безнең крутой ул, аның үзенең личный укытучысы, личный социальный работниги бар. Крутой малай, Алик. Шöyle oturayın da riza bulayım. Ул көтүп алаларды. Менә бүген укытучы килә дигән, ул иртән торып уже әйберләрен әдерләп, куйберләрен үзенчә матур итеп киенергә тырыша. Основной сүрәт эшләп, еңелчә генә ниләр итеп инде теге еңелчә цифрлар менән, еңелчә буквалар менән теге нигә дальше бара алмай бит инде аның диагнозы грубая задержка пищеварящего развития, систематическая эпилепсия. Вот ничек булдырала шулай нитәләр инде. Иң яратканы пластилиндан фигуралар эшләү инде. Моторика. Моторика развивается, мелкая, лепканы буярга ярата инде. Шунда сүрәтләр карап утырга ярата инде. Мультиклар ярата. Biz раскраскаларда шул ул караган мультикларны ен алырга тырышабыз инде. Жалко безнең Яркәйдә выбор юк. Обычно без ниләрен Уфага барып алабыз. Уфага китап магазиннарында выбор күрәк. Билгеле, ана бала өчен җанын бирергә әзер кеше. Ә Суфия ханымның янында үзеннән дә артык бала җанлы Илгиз абый гомер кичерә. Сабыйларны гаиләгә алырга сүз кузгаткач, ул нинди сүздә булды дигән сорауга язмамның героинясы түбәндәгене җавап бирде. Тәүдә барып карыйк дине. Тәүдә барып карыйк әле дине.
Biz барганда был 2 балала больницада ятайналар, 2 ай больницада карантинда. Инде biz аны Краснословскийдан Шалдейский отделениянан алып кайттык инде. Алай илгиз бир вакытта Алла каршы келмеди. Bizning aytам bit bizning семьяла установлено, может, бала булгангалар ул. Мин ул наоборот менен яклай аларды. Мин ашуланам, яшуланаларга дип яклай инде. Һәм инде малайларны алганда аларга ничә яшь иде? Неге 1 яшь юк инде Дениска безгә кайткас 1 яшь булды. Аларның аралары 2 яшь. Шул Аликка 3 яшь инде, Дениска 1 яшь булды. Сабый бала, кул баласы килеш алдыгыз. Теге бик белгән балалар инде, помню алып кайтканда Денис шундый атлай да белмәй инде Денис. Монда алып кайткас теге идәнгә утырт, шешендереп идәнгә утыртып битен первым делом и бутылкага алып теге хит бутылка менән бер. Шунда шатланган инде. Аны әле булга һөйләп көләбез инде. 2 кулларын күтәреп шундай күрә юлда хотя бы ашатып кайтак та теге хит җылытып эшер булмый бит инде детское питание. Шу хатым шатланган инде. Шуны әле булга күз алдында теге юл ярак 300 километр анда теге 5-6 сәгать кайткан инде. 2 тапкыр туктап теге ашатып алгак та. Беренчене bir adına ilana indi яңа ергә öğrenə almayınsa Deniz. Bir adına tutamay ilana. Tünü boyu ilana. Günü boyu ilana. Anan bir adından normallaşıp gitti. Яңа yurt, яңа урын, sütük yol bitirek anlay bit indi. Sit kişiler, көрмәгән кешеләр дигән күп. Быел теге биологический әтиләр үлде инде, ишү инде. Әниләрен даже белмәйм кая икән. Булай сүз буенча каялыр Уфала булырга тиеш. Ул вроде Киевга чыккан, семьяла яши. Но балалар мен интересоваться итмәй инде. Әгәр интересоваться итсә, без не против. Бала белергә тиеш үзенең родные корни дип уйлыйм мин. Без были бы не против. Бүгенге көндә инде бу 2 сабый сезне карап үстергән, аларны инде тәрбияләгән кешеләрне кем дип эндәшәләр сезгә? Әни әтиләре, алар бит әниләрен әтиләрен не помнятлар. Алар өчен единственное әти без инде. Тормыш алга бара. Балалар да үсә, үз тормышларын көтә. Марат гаиләсе белән Уфа шәһәрендә яши. Айгизә шулай ук Уфада һөнәр үзләштерә, бухгалтер, экономист булырга әзерләнә. Уллары Малик белән Денис авылда Мирсаяповларның үзләре янында яши. Ләкин балалар шул тиклем үзара дуслар, кайчак үзем дә хайран калам ди Суфия ханым. Булай алар дуслар, безнең балалар удара дуслар инде. Теге установлениягә кесенә беренче булып безнең улы малай әйткәндә, инде алыптан адыслар булай йөри. Булмай инде дип. Мин үзем дә шаккатымалар бушлай тату булганнарына. Абый апа, bir-birisini уважать итеп яшәйләр. Язмышлардан узмышлары юк шул. Маликның да авыруы гомерлек, ләкин әти әнисе тарафыннан аны карау, тәрбия шул тиклем көчле, ул барында аңлый, ул барында кабул итә. Шул 3 яшьлек бала кебек заниматься итәбез инде аны менән. Дальше ничек булыр? До конца безнең була инде. Булай тормышта иң беренче чиратта гомумән алсаң иптәш, сезнең өчен бик каты иптәш, кул астына керәме, ярдәмләшәме, теге аңлап үзе. Менә иштән торгас урыннарны без җыштырмай, ул да җыштыра. Менә әле һуңгы вакытта ул үзе урын җыштырган иде. Ашулана исә урынды җыштырып куйган үтенче. Ул күрмәгәндә яңадан җыштырып куйган инде ул. Теге үтенче пылесос иткән була. Но элементарный йөрләргә өйрәнергә вакыт уже өйрәтергә кирәк динеләр дә инде. Элементарный. Самостоятельность кирәк аңа. Посудала юган була үтенче. Артыннан үзе күрмәгәндә яңадан әйрәтләп юып куябыз. Теге күңелен төшерә кирәкме инде. Әйин китәле аяк астында буталып йөрмәле дип әйтмәйбез инде аны.
Аңлайбыз инде, что она тоже это для нее и развитие, и вакыт утгару дигән Үз баласын да читкә этәргән, тәрбиядән мәхрүм иткән ата-аналарга Мирсаяповларны үрнәк итеп куярлык. Ходай бары тик картлык көннәрендә үзләрен, әлеге сабыйларның ихтирамын һәм игътибарын тоеп, аларның бәхет шатлыкларына төреп яшәтсен иде. Луиза Шарафетдинова, Илеш телерадиокомпаниясе.